Ehning şəflərə, tatar yaşlərə, alğa barabız, birgə biz buldurabız. Ehning şəflərə, tatar yaşlərə, alğa barabız, birgə biz buldurabız. Selam dostlar. Bu Ruslan tağın нәрсе хисияны бітіра екен енді? Шулпан, сезесің бі? Нәрсені? Исіне. Әйе, сап қыш есі келе. Жоқ енді Шулпан, яңа ел есі келе бейт. Жоқ енді Руслан, яңа ел есі бейт ол шыршы есі, мұндарин есі. Қамығын түмен дүрісіміне әйткенде, яңа ел есі түгіл, яңа ел хисі деп айталар. Ярый, әлі, талашып тұрмайық, яңа ел хисі болса, хисі болсын. Тек, хистегенін бары-бір нендер тәміне еврейсі келеді, недер пішірелер оқырысы. Тоқта, Руслан, сен қоя барасын, томашашылар бар бейт. О, сәлем, дуслар! Эфирда яшьләр тукталышы. Һәм бүген сезнең белән без Руслан һәм Шулпан булабыз. Һәм яңа елга кадәр бик аз вакыт калып бара. Шуңа күрә вакытны сузып тормыйча тапшыруыбызны башлыйбыз. Һәм хәзер безнең нәтиҗәләр белән шигъри спектакль дип әйтергә була. Субханалла, нинди матур көйләр бит бу. Белмәгән тамашачыга бу нәкъ бик әйбәт стимул булыр дип уйлыйм. Шулпан, чыннан да яңа ел хисе Казаныбызда артканнан арта бара. Күпме урын бизәлде бит, нинди матур битләрем барсы да. Шулай. Хәтта яңа ел бәйрәмнәрендә бөтен матур урыннарны карап бетермәскә мөмкин. Шулпан, карале. Минем сиңа син кире кагалмаслык бер тәкъдимем бар. Нинди? Әйдә бүгенге чыгарылышта без синең белән махсус яңа ел тикшерү уздырабыз. Һәм әлеге тикшерү вакытында Казаныбызның матур урыннарының рейтингын төзибез. Миңа бу идея бик ошый. Минемчә тамашачыларга да ярдәм итәр. Тамашачылар, без әлеге исемлек төзергә, сез алда видеоязманы карый торыгыз. Халип яңа буын җыены яңа дулкынга яңа яшь шагыйрьләр эзләвен игълан иткән иде. Яңа дулкын килде, аяктан егарлык көчлеме, күмеп китәрлек биекме, бик тирлеме, тавышлымы, тын әллә кыюма, көтелмәгәнчә кискенме, аларның нинди икәнен үзегез билгеләгез. Яңа дулкын яшь иҗатчыларның башта сайлап алу туры булган иде. Монда бик күп яшьләр үзләренең иҗатлары белән бүлештеләр. Һәм инде менә шушылардан иң яхшылары дип табылганнар, жюри әгъзалары бөтенесе дә әйе дигәннәр, менә 8 кеше шушы кичәгә үтте. Һәм алар бүген үзләренең иҗаты белән таныштырдылар тамашачыны. Бүген Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театрында яңа дулкын үзенең чираттагы кичәсен тәкъдим итте. Бу без күнеккән гади әдәби чара түгел иде. Яшь шагыйрьләр башта үзләре иҗат иткән әсәрләрен башкарсалар, соңыннан биредә чын перформанс башланды. Тамашачылар тәкъдим иткән темага яңа буын иҗатчылары сәхнәдә үк шигырь язырга тиешләр иде. Безнең кичә ул шигъри спектакль беренче чиратта яңа дулкын дип аталган. Без алдан сентябрь аенда кастинг уздык. Һәм хәзер безнең нәтиҗәләр белән шигъри спектакль дип әйтергә була. Әлбәттә, кичәнең форматы үзенчәлекле иде, яңаша иде. Миңа бик ошады бу. Чөнки ул ничектер инде һәрбер кешенең шигыре буларак түгел, аерым бер нәрсә дип әйтим инде. Моноспектакль дип әйтим, шундыйрак итеп тоелды.
Тема итеп бүгенге көн сайланды. Яңа дулкын берничә минутта бер зал тамашачы күзәтүе астында шигырь тудырды. Бу аеруча ниндидер атмосферага ия булган, бер-берсен аеруча яхшы аңлаган кешеләр җыелмасы дип әйтер идем. Так, Руслан, булды. Исемлек булды, әйме? Хәзер инде урнашуы, шартлары ягыннан баллар гына билгелесе калды. Шулай. Кайдан башлыйбыз? Әйдә, Казанның иң төп урамы Бауман урамыннан башлыйбыз. Киттек. Иң беренчесе урнашуы. Урнашуы һичшиксез 5 балл, чөнки метрода килеп була, барлык маршрутта йөрергә мөмкин. Һәм дә шәһәрнең үзәге. Шулай. Бизәлеше ягыннан. Бизәлеше ягыннан шулай ук 5 балл куярга мөмкин, чөнки Бауман урамы бизәлү белән бүтән шәһәрләр, бүтән төбәкләр Бауман урамына карап, шундый стилистикада үз урыннарын бизәргә тырышалар. Күңел ачу мөмкинлекләре монда һичшиксез 5 балл. Нигә һичшиксез 5 балл алу? Ничек инде, Руслан? Бөтен матур кибетләр шунда урнашкан. Шулпан, сез кызлар шул кибетләр генә булсын инде. Юк, менә уйлап кара. Кышкы мәйданчыктан буз мәйданчыгы юк, шугалак юк, тамашалар мен юк диергә була. Инде, Руслан. Ярар, килешәм. Алайса монда 3 кенә балл язып торам. Руслан, тамаша дигәннән, җәй көне бит Бауман урамында бөтен яшь артистлар, биючеләр, җырчылар, гомумән сәнгать гөрли. Сәнгать дигән. Хөрмәтле тамашачылар, киләсе сәхифә Илһам Лаев сәхифәсе. Без эзләнүне дәвам итәбез. Taraf türküme yaşlar tuktalışında, taraf türküme yaşlar tuktalışında. Инде хабага сездер бүгенге хабар чакнакта тарaf türküme. Тарaf төркеме 2018 елда оеша. Аның катнашучылары Булат Шәйми һәм Нияз Мөбәрәкҗан. Алар электрон акустик музыка юнәлешендә иҗат итәләр. Татар музыкасына яңа сулыш өрергә хыялланган егетләр белән якыннанрак танышыйк. Әйтегез әле, ничек җыелыштыгыз сез төркем, ничек барлыкка килде? Төркем без мәсәлән таксида күрштек. Мин Казаннан кайтасы идем. Мин шул таптым да. Кирип утыргач мин чыга инде. Барым вакыт утыра, вакыт исән белмим. Шуннан мин аның караган бар иде, беләйдем мин аның видеоларын, кадрларын беләм. Шуңа күрә мин әйбәт кадр дип әйттем дә, мин шуннан сөйләшеп киттек. Кыскача әйткәндә. Шуңа таныштык. Барлыкка килгән дә алайса сезнең төркем. Исеме Тарaf. Каян килеп чыккан исеме? Нәрсә белән бәйле ул? Кайсы тарафка таба карап барасыз сез? Yes. Biz vaqt җитсәнгә беренче ни яздырган лайв дип әйтик. Урманга барып видео яздырганнан соң мин төркемгә исем куярга кирәк иде. Мин Тарaf дигән төркем исем тәкъдим итәм инде. Бу чиктер ике сүз белән әйткән яна инде. Нәрсәдер Тарaf дип хәтерләмим хәзер аны. Бер сүз ничек икән. Синең ничек иде? Әйдәгез хәзер шундый импровизация ясап карыйбыз. Менә бердә уйламаган җирдән инде музыка тудырабыз микән? Менә ничек иҗади процесс шулай башланган икән.
found optical connection дип тә атыйлар аны качакта. Менә шундый бик кызык импровизация килеп чыкты. Безнең хәтта мин дә үземне группада сынап карадым һәм уйнап карадым. Инде өлешем дип әйтсәм була. Егетләр, инде җыр белән башланган безнең әңгәмәбезне җыр белән төгәллек. Сез каршы килмәссезме? Ruslan, әмин ислән үземне Казан килгән яр буенда әкияттә кебек хис итәм. Анда бит хәтта мультфильм, фильмнар персонажлары күрсәтергә дә мөмкин. Менә миңа Казан килмәгән яргы нәкъ менә шугалагы булган өчен ошый. Чөнки хәтерләсәң, үткән елларны андагы бузлавыкны Европадагы иң зур бузлавык дип билгеләгәннәр иде. Озынлыгы буенча. Әйе, монда зур кирәк. Так, дуслар, Казан килгән яр буе безнең бәяләү буенча 13 балл җыйдым. Һәм инде без эзләнүен дәвам итәбез һәм киләсе тукталыш Кабанкүл яр буе. Руслан, киләсе тукталыш дигәннән, хәтта безнең Казандагы автобусларда бит яңа ел хисе тудыруда бер мөһим роль уйный. Әйтмәде, Шупан, алар бит шундый кадәр бизәлгән, әйтерсең лә анда кайсы маршрут иң матур бизәлгән бәйгесе бара. Тик шуннан да бу бару рәхәт инде утырып барасың, анда бөтен ялтырый, мотор, яңа ел хисе. Дуслар, без Русланның тикшерүен дәвам итәбез. Сез әлеге арада киләсе сюжетны карый торыгыз. Татарның үз вальсын булдырган, пьесаларны җырлый иткән, Әдерән диңгезне безгә бүләк иткән бөек композиторыбызга быел 120 яшь. Сәлих Сайдашев 1900 елның 3 декабрендә Казанда туа. Фортепиано телен аңлаган композитор Кызыл армия сафларында хезмәт итеп кайткач, Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрына дирижер һәм музыкаль җитәкче буларак эшкә урнаша. Монда аның карьерасы башланып китә. Бүгенге көндә аның истәлегенә Сәйдәш йокысызлык дип исемләнгән спектакль куелды. Минемчә, без гомумән бу спектакльне яшьләр өчен әзерләдек һәм яшьләр бу спектакльдән соң хотя бы Википедиягә кереп, Сәлих Сайдашев ничек яшәгән икән, кем булган икән, аудиозаписларын тыңлап, инде әзерләнгән тамашачы, белгән тамашачы, ул инде нәкъ менә шул секундта үз хисләрен тоя, бөтен күләмдә тоя алыр дип уйлыйм. Белмәгән тамашачыга бу нәкъ бик әйбәт стимул булыр дип уйлыйм. Сәлих Сайдашевның биографиясын өйрәнү. Бүгенге көн сәнгате һәрвакыт шундый полярный була. Ул менә без күрдек, аңладык, белдек, менә шулай булган, шулай белгән, шулай яшәгән, шулай язган, ярар, аңлашылды. Дәфтәрегезгә язып куйдык. Алай булмый. Без уйларга чакырабыз, безнең белән тоерга чакырабыз. Спектакль сәхнәдә куелмый, дөресрәге сәхнәдә генә түгел, бөтен театр бинасы буйлап куела. Сәйдәшнең тормыш юлы символик образлар ярдәмендә сөйләнә. Һәм бу әлбәттә тамашачылар өчен яңалык. Алар моны ничек кабул итте икән? Мин дөресен генә әйткәндә, Сәлих Сайдашевның тормыш тарихы белән әлеге спектакльдә таныштым гына. Һәм шуңа да бу спектакльне тулы эчтәлекле, шул хәтле тулы эчтәлекле булыр дип уйламаган идем. Сәйдәш йокысызлык спектакле сюжеты белән генә түгел, актерлар составы белән дә шаккаттыра. Монда Татарстанның атказанган артистлары белән бер рәттән яшь актерларны да күрергә була. Шул исәптән җырчы Зарина Вилданова һәм Казан театры училищесы студентларының беренче чыгышлары. Бу актерлар лабиринты. Спектакль өчен ни өчен нәкъ менә лабиринт жанрын сайларга булдылар икән? Беренчедән без үзебез аның
шәхесенең лабиринтларына кереп киттек. Мин әйткәнемчә, инде бер интервьюда әйткән дә идем, ул бездә бик күп сораулар уятты. Без аны шундый тирәннән белә башлаган саен, ул сорауларны күбрәк уята торган шәхес һәм менә шул лабиринтлар аша йөргәндә без үзебездә сораулар уяткан нокталарга күбрәк басым ясарга һәм җавап эзләргә тырыштык. Шул ук вакытта мин әйтер идем, һәр шәхесне, менә без бөекләр дип атарга яраткан шәхесләрнең без һәрберсен дә җентекләбрәк өйрәнгән саен үзебез өчен чор картинасында, дәвр картинасында һәм бүгенге без турындагы ваемлавыбызны да яхшырак билгели алабыз дип уйлыйм. Куелышы күп көч таләп иткән Сәйдәши кызлык спектаклендә бер юлы бары тик 15 кенә тамашачы була ала. Шуңа күрә әлеге тамашаны күрергә Сәлих Сәйдәшевнең дөньясына чумырга теләсәгез, ашыгыгыз. Шулпан, минем өчен Казанда иң рәхәт урын ул Кабан күл яры. Ул шәһәр үзәгендә урнашса да, минемчә иң тыныч урыннарның берседер. Менә кичләрен салмак кына, тыныч кына йөрер өчен идеаль урын. Хәтта минем өйгә дә якын. Инде Шулпан, ул Кабан күл яры бит быел тагын да зурайды, тагын да матурайды. Шуңа күрә мин әлеге урынга барлык 15 балны да бирәләр. Шулпан, әлеге урын синең иңе якын булганың өчен бөтен 15 балдан да бирәсе түгел. Безгә гадел булырга кирәк һәм тамашачыларга ничек барысын дөрес бәяләп бирергә кирәк. Син тагын минем киләктән безнең юлсызлар. Шулпан, бердә бер шылма. Әле безнең алда матур урыннар бик күп. Һәм дә киләсе видеозда синең кәефеңне күтәрер дип уйлыйм. Сәлам дуслар, яшьләр тукталышы татар егете татар кызы 2020 бәйгесендә һәм мин сезгә җиңүчеләрне иңнәрен хәзер күрсәтәчәкмен. Быел бәйге дистанцион рәвештә үткәрелде. Катнашучылар үз эшләрен жюри бәяләре өчен видео аша җибәрделәр. Башта һәр вакыттагыча район этаплары узды. Аннары район җиңүчеләре шәһәр этабында катнашучылар билгеләнде. Быел сезгә авыррак булды менә шул дистанцион рәвештә узу. Чөнки тамашачылар юк, караучы юк. Без үзебезне әйткәнебезне кемгә әйтергә белмибез. Күзләр җитмәс. Хәзер менә шундый сезнең мөмкинлек бар, әйме? Монда да камера инде. Но анда шу хәтле күп тамашачы. Һәм сез аларга менә үзегезнең сәнгатегезне күрсәтә аласыз. Әйдәгез, матур итеп тапшырыгыз. Зәңгәре күлмәгеңне киясәң дә, зәңгәре күлгә көндә киләсәң, йөрәгеңдән инде утлар яна, уйларыңны килә беләсем, йөрәк... Ярар. Әфәрин, безнең вакытыбыз чикле, шуңа күрә менә бу әйбер ул баян булды. Баян, монда баян булырга тиеш. Шундый вакыт бу, фотошоп буланда. Менә да баян, если что. Менә шундый безнең талантлы татар кызлар һәм татар малайлар. Бәйгенең финал этап берничә өлештән торды. Катнашучының визит карточкасы минем яраткан татар гырыф-гадәтем һәм мин президент булсам конкурсым. Басырым! Басырым! Басырым исән! Исән, Фәрит! Басырым исән! Фәрит, мин сине кунакка чакырам, Фәрит. Сугыш беткәч, килерсеңме? Килергә тырышырмын. Исән, исән, басырым исән, Фәрит исән! Булды. Рәхмәт, молодцы.
Subhanallah, нинди матур кийләр бит бу. Сез шундый матурсыз. Син шундый Габдулла Тукайсыман, шундый матур. Син Сарсадикова кебек кийле, моңлы. Ничек шул бәйгедә катнашырга булдыгыз? Беренчедән, бу бәйге минем өчен сынап карау иде. Һәм әлбәттә без милләтебезне саклый, данын яклый алырлык балалар булып үсәбез. Biz үзебезнең гарәп-гадәтләребезне, татар мөхитенне күрсәтергә теләдек. Чөнки без үзебез һәрбергебез дә үзебезне татар егет һәм татар кызы булып тоябыз шуннан. Менә шундый татар егетләр, татар кызлар булганда, безнең мөхитебез бер качан да үлмәс дип ышанып калабыз. Быел тагын бер үзенчәлек булды. Җиңүче бер пар гына булмады. Быел оештыру комитеты барлык финалистларны да җиңүчеләр итәргә карар кылды, чөнки моңа барысы да лаек. Руслан, Әмәт урманы, Горький паркы, Кирмән, Иске Татар бистәсе һәм тагын бик күп җирләр. Без буларның барысына тамашачыларга ничек сөйләп бетерәбез соң? Кызганча каршы шулпан инде җитешмибез, чөнки тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Руслан, без бит тамашачыларга Казанның иң матур бизелгән урыннарының рейтингын төзибез дигән идек. Шулпан, андый вәгъдә бирдек, тик кызганча каршы вакытыбыз чикләнгән, андый матур урыннар бик күп, һәм аларның барысы турында да бер тапшыруда гына сөйләп бетереп булмый. Шулай шул. Дуслар, әтиздән яңа ел, аннан соң еллар. Һәм шул арада сез Казанның иң матур җирләрендә булырга тырышыгыз. Һәм аннан соң үз фикерләрегезне безгә дә яза аласыз. Әлеге урыннарда ял итеп йөргәндә, мөгаен безне дә очратырсыз. Бүгенге без сезнең белән саубуллашабыз. Хош. Пока-пока. Büyük bizne
Ягымлы җәй артыннан салкын кыш кил